Заводның 70-жылдығына Радик Магдеев продакшн фильм күрсәтә. Коташкыш, дәһшәтле кино. Нияз Молочный брат. 18 яшь тулмаган кешеләргә карау тыела. Алмаз кран балкыды эшли кыйнала. Нияз аста көлеп карап кына тора. Ирәттә төтөрә ине кадап ала. Алмазны кыздыра, ашуын чыгара. Каймак сөт итне күкәйне. Безнең Молочный брат китерә. Урта сардада яши ул егет. Белмәсәң Арча районында син бул. Казанда компрессорныйда эшли. Һаваны трубадан куып йөри. Гөлкіліп шаяртып елмайып. Кулларын кесәсендә тота чыгармый. Эшлиләр кешеләр Казанда. Халитова бер урамында. Канагать бөтен кеше эштән. Күңелле Нияз белән заводта. Рафага эләксәгез капут сезгә. Арчадан пләш сакал азат кына. Ринат шахтер пенсионер, сочинский хохол балабол. Юк жүнне сүзе авызында. Эшлиләр кешеләр Казанда. Халитова бер урамында. Канагать бөтен кеше эштән. Күңеле Нияз белән заводта. Эшлиләр кешеләр Казанда. Халитова бер урамында. Канагать бөтен кеше эштән. Күңелле Нияз белән заводта. Полковник Тимурханов проверку нам устроил. Круглов собрал нас вместе, а Лена помогла. Гражданской обороне готовы мы всегда. Пускай я и лишь водитель, писатель не поэт. Алмаз задорный парень, бежит быстрее всех. Урал вам не машина, а просто человек. Азат протянет кабель, Зуфар соединит. Нияз сидит, шифрует, Тимур ворчит, зубрит. Когда все будет ясно, Рафа оповестит.